Кайнатма. Без синең белән ничек танышкан хәтерлисеңме син? Юк, менә сорауга теләгән идем. Оныттым уже. 26 апрель Камал театры каршында. Әйе. Мин татарча сөйләшәм дигән концерт булган. Әйе, Мин аны истә. алып барган идем. Әйе. Син чыгыш ясадың. Хәтерлисеңме, анда утны бетерделәр бит? Әйе инде. Һәм мин бит сине үгетләдем килеп, мәйтәм, синең бит баян кулыңда, Әйе. сиңа электричество кирәк түгел дип. Сен шул легендар моментны ясадың инде була. Әйе. Үдекшә, кем булса да көн нишергә, ни мәйтәм, юк, Раил чыгачак, мәйтәм, әйдәгез. Беренче тапкыр булды инде алаймы? Әйе, бу гомердә дә булган юк әйбер юк. Тарихта юк иде алай. Юк. М. Һәм без Ну- халык белән и туган телне синең аккомпанемент буларак баяның белән җырладык. Легендар момент. Ишетелде ул. Әйе, микрофонсыз да яхшы булды. Чынлап та ул видео YouTube'та бер 400 мең просмотр җыйды бугай минем каналда. Менә бит. Әйе. Шуңа күрә рәхмәт дисәм була. Сиңа. Ахватлар өчен. Әйе. Ә синең бит контент мейкерларың гел синең белән яныңда име, шундый чараларда. Мин үземә контент мейкер дисәң була. Чөнки күбрәк мин үзем йөрим тегендә монда. Шуңа күрә үземне төшерәм. Күбесенчә инде өйдә видеолар төшерәм бит инде. Анда басып тора бер камера. Шул контент төшерүче минем бер кешем бар. Ул концертларны да төшерә, шулай ук төрле турларда, я менә яңа җыр чыкса, мин аны белән бергә шулай ук төрле рилслар төшерәм, җырымны Сэмпллар танытыр име, өчен. сэмпллар дип аталамы, кыска-кыска гына вариантларын төшереп. Сниппет. Сниппет, әйе, сниппетлар. Сэмпл музыкада. Әйе. Ну, сниппет тоже бәйле музык белән, ләкин күбрәк видео белән бәйле дисәк була. Әйе, минем Ахрор дигән оператор бар, ул миңа гел булыша. Теге төшерү белән генә түгел, тормыш буенча да бергә Ассистент буларак инде. ассистент буларак, әйе. Бүтән эш SMM менеджер дисәк була инде. Ну, бу контентны син үзең төшерәсең име, өйдә булганда, Әйе. урамда да төшергәндә, монтажлауны, салуны кем эшли? Күбесе менә мин төшергәч монтажга бирәм дип уйлыйлар, ләкин мин һаман үзем монтаж ясыйм. Менә яңа гына интервьюга кадәр чат рулетканы ясап бетердем, монтаж калдырдым. Теге рендер белән. Шуңа күрә кайткач инде менә YouTube'ка яңа видео кертәм. Ә нинди программада монтажлыйсың? Adobe? Sony Vegas. Sony Sony Vegas. Vegas'in гади программасында, ләкин ул миңа бик ошый, бик уңайлы, чөнки анда тиз-тиз эшләп була. Тиз генә кистен, аттын, анда теге ауыр эффектлар дисәк юк. Сиңа кирәк тә түгел бит, сиңа Кирәк инде түгел, әйе. склейка гына кирәк. Бер кадрны, икенче кадрны кисеп, менә кирәк белән өлешне Әйе. инде кушы гына кирәк. Титры язырга, яте төрле картинкалар куеп чыгарга. Шундай. Шуңа күрә миңа ул уңайлы. Ә нигә син икенче кешегә бирмисең? Синнән дә яхшырак монтажламаячаклар дип уйлыйсыңмы? Син үзең генә тоясың дөрес булуын, име? Шулай уйлыйм. Чөнки ярар булса ул подкаст, я шундай аңлаешлы формат. Минем формат ул күбрәк музыка белән бәйле, анда видеодан башка теге тавыш белән дә эшләргә кирәк. Аны кисергә куядыр, эшкәртергә. Шуңа күрә бөтенесе музыка белән бәйле түгел, монтаж ясыйдырган кешеләр. Шуңа күрә үзем эшлим һәм яратам да инде ул эшне. Ничектер бик кызыксынам. Бер мондый эшкәртелмәгән 2 сәгатьлек видеодан 15 минутлык тәмле генә видео ясарга. Карарлык әйбер эшлисең инде, сыйфатлы, кызык булсын өчен. Мен ашый. Шуңа күрә һаман дәвам итәм дип. Ну, монысы сокландыра, чөнки менә мин үзем блогер буларак, мин контентны туктаусыз төшерәм. Монтажга килеп җиткән икән, вәссәлам, мин инде Куллар җитми, вакыт җитми. чыннан да илһам җитми. Менә Илһам. әйе, ничек килеп утырырга, ничек китергә. Чөнки мин үзем үз вакытында монтажер булып эшләгән кеше телевидениедә. Мин аны эшли беләм. Ну, вакытлар үзгәрде бугай. Перегорел диләр бит инде русча. Шулайдыр. Ансыда булган. Миңа күбрәк шул юлда булганда эшләргә ошый, чөнки вакытны әрәм итмәс өчен мин телефон алам да монтаж ясыйм. Ну, теге вертикаль формат видео булса. Горизонтальный инде ансын күбрәк компьютерда, ноутбукта, аны юлда авыррак эшләргә. Ләкин теге төрле чит илләргә киткәндә үзем белән алам. Чөнки кайда гына булмасам да контент гел чыгып торырга тиеш. Бу синең тайм-менеджментның сире булып чыкты инде, име? Телефонда син кешеләрнең рилсларын карап утырмыйсың? Әйе. Үзенекен булдырып утырасың. Әйе, мин социаль челтәрләрдә
кешене карый башласаң, вакыт бик күп китә шул. Шуңа күрә мин керәм, теге видео кертәм, чыгып китәм. Шулай гына үземә кагыйдә, шундый кагыйдә ясадым. Ничек булдырдың сен аны? Минемдә андый кагыйдә бар. Ләкин мин аны үз-үзенә ишәм. Мин кирип китәм икән ул рилсларга, вертикаль видеоларга чыгып китеп булмый инде. Белмим, ничек әйтергә. Күбрәк мин шул офлайнда эшләп утырам инде. Шуңа күрә вакыт җитми. Ничектер үземне контрольдә тота беләм дисәң. Була. Мин армиядә дә булган кеше, аңа кадәр дә үземне ничектер кулда тота идем. Принципларым бар иде, кагыйдәләрем. Шуңа күрә мин бирешмим андый бергә. Армиядә музыкада уйнавың булыштымы? Әйе, бик тә булышты. Чөнки армиядә мин оркестрда хезмәт иттем. Парадта да катнаштым. Анда сөйләрлек күп нәрсә бар. Блай армияга хезмәт итәргә үзем барырга планлаштырмый идем, чөнки минем блай да консерваторияны бетергәннән соң барсы да яхшы иде. Менә блог үсеп бара иде YouTube'та, бүтән социаль шелтәрләрдә ниндидер чыгышлар бар иде, җырлар чыга иде. Шуңа күрә минем армияга китү минем өчен зур минус ул вакытта тоела иде, зур минус итеп. Бер елга барып кайттыңмы? Бер ел булды. Бер ел киселеп аткан инде синең теге тормышыңнан булса, иҗади тормышыңнан. Әйе, шул ук вакытта мин анда инде вакытны тәккә рәм итмәскә тырыштым. Булган вакытта да шул китап укырга, я спорт белән шөгыльләнергә, я шул ук видеолар төшерергә маташа идем. Мен аннан соң ләкте дә инде. Бик каты гына видеоларым өчен. Чөнки анда бит төшерергә ярамый, телефон, смартфон. Булырга тиеш түгел имештер. Мин хәтерим, егетләр сөйлиләр, телефонны тартып алалар иде, кадаклап куялар иде стена. Әйе, бар иде анда хәлләр. Шуңа күрә бик матур итеп кенә качырырга кирәк аны. Синең мондый гади телефон бар, ләкин һәрбер безнең шул ук вакытта смартфонда кайдыр шул бер подсобкада кайда тора иде, я носки ишендә. Мин шулай егетләр сөйлиләр, музыкант буларак аларга җиңелрәк булган, чөнки синең кайдыр алып китәләр иде, һәм аннан соң да ниндидер булса дедовщина булса да, син музыка коралында уйный белгәнгә күрә, сине үзнеке итәләр иде егетләр. Мин булган частьта дедовщина юк иде. Ләкин ни часть? Сергиев Посад шәһәрендә мин хезмәт иттем. Бер яктан җиңелрәк, ләкин безнең частьта, безнең оркестр ул төгәл профессия түгел иде. Без барыбер бүтәннәр сыман теге чистарта идек урамнарны, тегендә монда эшләп йөри идек. И шул ук вакытта армиядә оркестр чистартадыр урамнарны, каямда кораллар, атышлар, андый бер булмадымы? Атышу булды, ләкин ул кадәр күп түгел. Минем яраткан әйбер дә түгел ул. Колакны тыныштандыра. Әйе. Мин сиңа ярамый. Миңа ярамый. Әйе. Нәрсә әйтмәкче идем? Бүтәннәр сыман без хезмәт иттек, ләкин өстән тагын да төрле чыгышлар ясарга туры килде, концертлар үткәрергә, аннары һәр иртән сайын шул гимн России уйнарга, кичке 4-тәге сәгатьтә суккаларга, анда ритм марш өчен суккаларга туры килде. Шуңа күрә, иң яраткан вакытым хезмәт итү вакытында ул парад дисәк була. Һәм менә ничек кенә көлке яңгырамасын, ләкин мин теге җирләү процессын ярата идем, чөнки без көләс киләнчәктер. Без частьтан чыгып, теге зияратка барып инде оркестр белән теге похоронный марш уйный идек. Ул вакытта инде менә частьтан китү бер бүләк иде. Чөнки әзрәк кешеләрне күрәсен, урман якларын, теге авылларны әзрәк машина белән үтеп күрәсен. Чөнки бер ел ичендә арасын ул частьта утырырга, шуңа күрә теге любой частьтан чыккан сәбәпләр бәхет инде. Бәхет. Кайнатма. Достлар, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Сез аны я карыйсыз, я тыңлыйсыз, әлбәттә Болгар радиосында, карыйсыз, Ями Music лейблы площадкаларында. Без Кайнатма подкастына чакырабыз сәләтле һәм билгеле шәхесләрне. Бүген бездә кунакта Раил Арысланов. Ул да булса музыкант.
Музыкант, артист, барыгызга да сәлам. Сәлам дуслар. Син Татарстанның иң популяр булган блогер, видеоблогер дип әйтергә булаймы сине? Була Синең диләр. дә зуррак аудитория юк кебек тоела. Бәлки бардыр да, Тикшереп карамагыз. ләкин ул бит медика ягыннан да карарга кирәк. Синдә теге 15 миллион теге язылучы булырга мөмкин, ләкин сине урамда танымаска шул ук чакта Мөмкинрәк. Мөмкин. Ә сине таныйлармы? да. Әйе, бик нык таныйлар да. Син шатланасыңмы? Ничек син инде хисләрең хәзерге вакытта син таныганда? Теге элеккечә беренче эмоциялар сыман түгел инде. Теге беренче танулар ул иң теге рәхәт вакытлар, истә кала торган моментлар инде. Хәзер ничектер инде күнегеп биттем. Концертларда инде бик яратам теге кеше белән аралашып фотога төшергә. Менә гади тормышымда кайвакыт кылмаучы алый. Чөнки бөтенесе сине белә сыман. Теге ерактан гына карыйлар, кайберләр килеп паранойя башлана, чөнки кеше белә, ләкин күрсәтми, син белмисең аны. И теге синең арада бөтенесе актер сыман дип тоела, теге шоу турманында сыман. Шундый хәлдә бар. Шуңа күрә кеше килгәндә рәхәт инде ул. Фотога төшәбез, сөйләшәбез, ләкин төрле кешеләр бар бит. Кайберләр үз теге шикләрен дә белми, кайберләр теге панибратствода башларга Беләсең мөмкин. нәрсәгә? Мин аны күптән түгел аңладым. Без аларны белмибез, алар безне еш күргән, без дип сөйләшәм, чөнки мин дә блогер бит инде. Менә кайбер вакыт киләләр дә кешеләр, мин белән сөйләшә башлыйлар, имештеки без таныш. Без таныш түгел. Без үзебезнең тормышыбызны аларга күрсәтәбез, алар көн саен безне күрәләр дә, алар безне дус итеп хис итә башлыйлар. Бер яклык дуслык, аңлыйсыңмы? Бер яклы. Ләкин алар менә уйламый бит бүтән кеше турында, һәм синең турында. Әлбәттә. Чөнки алар андай бер генә кеше дип саныйлар үзеңне. Мин генә менә аны карыйм, мин генә аны белән ул кадәр дус. Ә менә бүтән кеше ягына басып карасан, уйласаң, алай эшләмәс идең дип шутлыйм, саныйм. Чөнки һәрбер кеше килә башласа шулай ук сиңа нәрсәгә әйләнеп бетә инде ул. Менә синең яраткан ниндидер җырчың бармы? Теге Западның эстрадасыннан. Бар инде бар. Кем? Мәсәлән, Эд Шеридан. Аны да дисәк була, Ул тора ди син янында. Син янына килмисеңме фотога төшергә? Ширин янына килер идем, ләкин теге обстановкага карап инде. Ул ашап утырса дигән име аны янына. Әйе, менә шундый вакытларда мин килмим, чөнки менә миңа андый моментларда бик ошамый кешеләр миңа килгәндә. Мин тактичный дисәм була. Мәсәлән, Мәскәүдә кафе янынан үтеп бара идем, анда Слава Марло утыра иде кыз белән. И мин аны беренче тапкыр күреп, шулай ук янына килмәдем. Ашаган вакытында камашауламадым, әйдә фотога төшик дип әйтмәдем, китеп бардым. Ә нәрсә кирәк соң кешеләргә? Әйе. Билгеле шәхсләргә фотога төшергә. Шул социаль челтәрләрдә әзрәк үзеңне күрсәтү өчен дип, кыланыр өчен. Сез бит барыбер таныш түгел. Мин үзем иштән уйлыйм, сез бит барыбер чын күңелдән таныш түгел. Нәрсәгә кирәк ул? Мин бу кешене очраттым, мин бу кешенең концертында бул. Вот мин аны Русча әйткәндә выпендриваться итер өчен дип саныйм. Ә менә минем өчен файдасы бар дип шулай уйлыйм, чөнки мин бит тоже артист. реклама варианты име? Әйе, бергә иҗат итәргә була. Син Слава Мерлоуны әйтәсең, име аны син эштәң. Бу артистлар турында инде. Син теге фанат буларак кына килмисең аны янына, коллаборация нидер Коллега буларак. Әйе. Чөнки алар янына һәр чак шул фанатлар гына бит инде килеп кысыла. Фото төшер өчен генә. Алар аннан бик ныгара инде, менә интервьюларын караганда мин аны сизәм. Алар да сөйли аны турында. Ә менә теге коллега буларак килеп фотога да төшмәсән, теге сөйләшер өчен, берәр сорау бирер өчен файдалырак дип саныйм. Аның өчен дә кызыграк. Сиңа да файдалы. Шуңа күрә тактичный булырга кирәк дип шутлыйм инде. Ә син үзең синең концертларга йөридер кешеләр име? Ә син үзең концертларга йөрисеңме? Ниндидер булса артистларга? Сирәгрәк, чөнки шулай ук гади кеше сыман басып торып тыңлап булмый. Чөнки менә Элвин Грей концертына барган идем, анда
концерт дәвамында мине белән белмим бер 10-20 кеше фотога төште бугай. Алар аның концертына килгәннәрме? Синең белән фотога төшәргә килгәннәрме? Монда джекпот сарвал диләр бит. Шундыйрак хәл булды бугай. Концертта карадылар, фотога да төштеләр. Радик белән түгел инде, ләкин радик төшеп тормый бит инде. Фото төшер өчен. Һәрбер концертта. Монда менә кеше арасында мин дә басып торам, карап. Тыныч кына концерт карап булмый. Шуңа мин бик йөрмим андый концертларга, ләкин менә VIP ложа булса, кыланыр өчен генә түгел, менә рәхәтләнеп тыңлар өчен генә бик риза барга. Соңгы концертларда мин кайчан булдым микән? Шул зур фестивальләрдә, Әлмәттә концерт булды, мин анда чыгыш ясадым да, шунда ук кич белән әзрәк Трофимов белән Митяевны тыңлап алдым. Карак бездә инде, Ай, капюшон киеп теге кеше. Әзрәк кенә кашырга кирәк инде сиңа, имма бу. Мин аны кыланыр өчен генә димим, просто. Юк, менә Шөнкүлдә миңа кызык бу. Мин үзем билгеле шәхес буласым килә, бу минем менә чын хыялым. Ләкин мин үчтән генә уйлыйм, ничек кибеткә керергә? Ничек менә шундый базовый әйберләрне эшләү авырлыклары барлыкка килә башлый бит. Популярлыкның төрле дәрәҗәләре бар. И үсә шул дәрәҗәләр буенча минуслары да барлыкка килә. Шул гади тормышың авырайып бара ул яктан. Чөнки шул ук магазиннар, Хатын белән кызың белән нидер свиданиягә бару, ресторанга утыру. Свиданиядә да теге кырыйдан гына төшереп фотога алалар. Шулай ук нарсын ашаган вакытыңда, кеше белән сөйләшкән вакытында теге бере Бүлдерәләр инде. бүлдерәләр. Шундай авыр моментлары чыга инде теге. Плюсы бар, минусы диләр бит инде. Нәрсәсе белән синең менә блогыңның плюсы, ул да булса иҗат, ул музыка. Синең теге анда нидер хайп дигән әйберләр юк. Кытышкыч. Хейтерлар дигән әйберләр юктыр да синдә. Юк, бар. Бар. Зур просмотрлар булганда хейтерлар барлыкка килә. Хейтер булмаса, ул менә кызыл флаг, чөнки салкын аудиторияга килеп китмәгән булып чыга видео. Ансы да бар, син кешегә кызык та түгел, бернинде эмоция тудырмыйсың. Ә бит позитивны күтәрү, тотып алу име кешедән шул эмоцияны чыгару авыррак. Негативны чыгару җиңелрәк, минемчә. Вот. Ә синең барыбер комментарийларны караганда, анда күбрәк позитив, анда бит меңләгән комментарийлар, алар арасында шулай ук та була начар комментарийларны, ләкин мин инде хәзер бүтән дәрәҗәдә мин андый комментарийларны укымыйм. Мин үз эшемне төгәл эшлим дә, керткәчтен мин комментарийлар укымыйм. Беренче сәгатьтә җавап бирә алам, әзрәк актив күтәрер өчен. Аннары мин укымыйм. Үз тормышымны, эшемне дәвам итәм. Анда бүтән кермим дисәк була. Чөнки ул видеолар меңләгән сон, бөтенесенә дә җавап биреп булмый. Төрле платформада бит әле ул. Төрле платформада, и кешедән тора. Миңа ул комментарийлар элек бик комачаулы иде һәм теге задевательләр диләр бит инде. Начар йогынты ясаган инде, име? Тияләр иде, йөрәгемне ничектер бозалар. Кисеп китәләр иде. Шуңа күрә укымаска максат куйдым да, шундый кагыйдә, укымыйм, алга барам. Ә ул начар комментарийларны укыганда вакытта нәрсә дигән шул начар хис барлыкка килгәчтен, син ташлыйм дигән фикергә килгән име син? Бүтән куймыйм дигән. Юк, андый хис түгел. Анда минем бүтән фикер несправедливость дигән фикер. Чөнки алар бит күбесе аңламыйча яза. Бүтән алар контекстта түгел, контекстын белмичә, детальләрен белмичә шәпиләр генә. Ә син ишеңнән уйлыйсың, юк, мин мондый фикер әйтергә мәсәлән планлаштырмый идем. Юк, мин мондый фикерне кертмәдем бу җөмләгә. Һәм кеше бүтән кешегә аңлатып булмый. Исбат булмый үзең яхшы булуыңны яшен анда аудитория. Шуңа шуңны дәвам итәсең, ул кешеләргә карамыйсың. Хәзерге вакытта минемчә син бүтән милләтләрнең эксперты булып чыга аласың. Чөнки син шулай күп милләтләр белән аралашкан кеше. Чат-рулетка аша. Һәм син ниндидә булса да ассызыклап китә аласыңмы һәрбер милләтнең ниндидер аермасын? Бардыр инде алар, ләкин хәзер тиз генә искә төшерә алмыйм. Үзләрен сәер тоткан мәсәлән милләтләрнең күбесе барса түгел әлбәттә, соңлашыла инде. Миңа ошаган милләтләр ул Азия,
якларыннан, чөнки алар бигрәк тә шундый ачык, позитив кешеләр, агрессия, сарказм дигән нәрсәне ишеткән дә, күргән дә юк. Индонезия, Кытай яклары, Хинтлар инде Индия кешеләре, Таиланд кешеләре бик шый. Теге западка караганда инде көн батыш ягына. Анда сәеррәк кешеләр, аңлап булмый, алар төрлечә үзләрен тота. Безнең менталитетлар туры килми инде, алар белән әзрәк кенә. Шулай дисәк тә була, Ләкин без Казан, теге Мәскәү барыбер Европага якынрак инде. Бер караганда, Бер караганда. Анчы бер Азия, теге безгә сиңа күбрәк отышлырак. Чөнки аларда начар хисләр юк. Шул Алар балачага кебек булып чыга бит инде, әзрәк кенә самими, шундый наивныйрак булып. Шуңа күрә сиңа контент өчен алар сиңа күбрәк яхшырак булып чыга. Контент өчен дисәк, гел позитив белән генә алга барып та булмый. Кай вакыт шундый кире моментларда кирәк инде. Истисең инде режиссер буларак, теге үзенә монтажлаганда, менә монда әзрәк кенә начарлык моменты булды. Син аңлыйсың, әлбәттә, бүтән кешенең хейтерларын яки караучылар, алар бит контекстны аңлап бетермичә, Алар уйлар, бүтән немецлар да шундый, бүтән испаннар да шундый, бер кеше аркасында гына. Син аны белә торып, барып куясың. Берәрсе ашап утыра икән, всё, менә Көнбатыш яктагы кешеләр шундый гына, Корсак кына, корсак проблемасы гына. Хөрмәт итмиләр Рәсәй кешеләрен дип. Андый моментлар да бар иде. Ләкин Азия кешеләре белән авыррак сөйләшергә алар теге инглиз телен белми яхшы гына, шуңа күрә авыр. Иң яхшы контент ул менә негативтан позитивка күчергән вакыт момент. Чөнки башта кеше сине белән пренебрежительно сөйләшә башлый, хөрмәтсез, аннан сөйләшә, аңа җырлап үзгәрә. Менә кешегә иң ошаган моментларның берсе шул, кешене үзгәртү. Начар тискәрдән яхшыга күчерү инде, Супер. Кызык. Син күп очракта тышлыкларыңа кызларны куясың. Бу да бит инде мин нәсегә мин үзем контент мейкер булганга күрә, мин аңлыйм аны нәсегә син аны эшлисең. Чөнки хатын-кыз карый бит инде. Хатын-кыз аудиториясе күбрәк социаль челтәрләрдә. Кликбейт дип атала инде ул. Монда төрле моментлары бар. Беренче момент ул видеодагы кешене алсаң, ул начар сыйфатта булачак фотографиясы, чөнки ул бит видеоларда веб-камералар, алар бөтенесе начар сыйфатта, шуңа күрә интернет оша бит килә бит инде, анда пиксельләр бар. Иң беренче иң мөһиме ул видеоның исеме һәм тышы, картинкасы. Шуңа күрә картинканы бик тырышып ясарга кирәк, чөнки кеше ошатмаса тышыңны аңа басмыйлар. Шуңа күрә карамыйлар, ишеңдәге күпме генә матур, яхшы фикерләрең булмасын, нинди генә көй уйнамасаң, аны күрмәячәкләр. Шуңа күрә исем озак кына уйлап бирергә туры килә, шулай обложканы озак итеп эшләргә туры килә. Шундый моментлар. Мин беләм, мистер Бист 10-20 тышлык ясый да, аларны һәрберсен тестировать итә, сәгать саен тышлыкны алыштырып тора, үзгәртеп тора. Мин дә шулай әйтәм, ләкин мин 3 вариант кына ясыйм һәм үзгәртәм. Чөнки минем күземдә булган хәлләр, обложка үзгәртеп, просмотрлар үзгәрә иде. Шундый ук өскә китә иде. Элек бик тә ул эшли иде. Хәзер үзгәртү ул кадәр принципиаль түгел инде, алгоритмдар өчен. Әз генә бирә ала, но элек менә белмим, бик каты булыша иде. Эшләми икән обложка сразу сизелә, просмотрлар чайкалып йөри, аска төшеп бара. Үзгәртен өскә ракета сыман китә дә. Бирә. Һәм нә кликбейт өчен нинди син сизәсең? Элек мәсәлән, мин дусларым белән алып барган YouTube'та каналда без авызны ачып төшерә кирәк фотоларда, аңлашылды дигән эмоция авызны. И кеше күбрәк баса шул тышлыкка. Хәзер шул мистер Бист экспериментлары буенча карасак, уже эшләми, дисәк була андый момент. Трендлар үзгәрә бит, Үзгәрә, ябык авыз белән күбрәк эшли, обложка диделәр, ләкин шул ук вакытта негатив булмаска тиеш. Мондый
моңсу булсаң эшләми. Шул ук смайл белән булырга инде. Елмаерга кирәк. Елмаерга Син моны ничек аңлыйсың? Нәрсәгә менә хәзерге вакытта теге супер эмоциональ булу кирәкми, барыбер ниндидер позитив елмаю гына булуы. Нәрсәгә менә ул тренд үзгәргән дип уйлыйсың үзең? Ул тренд үзгәрде дип булмый, YouTube'ның алгоритмлары гел үзгәреп тора. YouTube һәрбер детальне карый. Шуңа күрә без аны сизә алабыз, шул ук просмотрлар, CTR буенча, статистика буенча YouTube'та бит инде зур кабинет, анда бөтен нәрсәне карап була. Бүдән социаль челтәрләрдә андай бер юк та. Шуңа күрә без сиздек, күрдек андай моментларны тестировать иткәндә. Син төп платформаң YouTube булып чыга инде, име? Әйе, беренче орында. Насыл кайсыларына теге тыелганнарыннан кала инде? Хәзер мин Telegram дип саныйм, аннарсын шул ук Запретграм, бездә ВКонтакте бик үсә. TikTokны инде әзмәзәп барам, ләкин менә вакытым җитсә, мин аны аякка бастырырга телим яңадан. Менә аның өчен аерым кеше кирәкми дип саныйсың, кирәк дип санамыйсыңмы? Менә шул синең булган контентыңны син инде үзең монтажладың, ләкин таратыр өчен. Кирәк тә инде, ләкин аңа ул кешегә түләргә дә кирәк. Әле ул түгел дә эшләмәс дип, беренче вакытта өйрәнә бит инде ул аны эшләргә. Белми, ничек эшләргә. Өйрәнә дә үзенең контентын булдыра башлый. Әйе, китә дә синнән, үзе эшли башлый. Беренче теге хаталар ясый. Син аны үзгәртеп барасың артыннан. Беренче вакытта шулай ук булачак та, өйрәнгәнче, ул өйрәнгәнче. Ул миңа теге кирәк тә түгел. Белмим, мондый вертикаль видеоларны кертү өчен бик күп вакыт кирәк түгел. Ул YouTube'ка менә зог иттереп уйлап, обложка ясап йөрисен. Шуңа күрә мин җитшәм. Мин юлда аны кертә алам. Вакыт әрәм итмәс өчен. Син сизәсеңме менә сен Татарстанда, Казандагы булган коллегаларың сиңа көнләшүләрен? Көнләшүләрен сизеп була, әлбәттә. Һәм татар эстрадасының теге кабул итмәвен шулай ук әйтә алам. Анысын да сизәм. Алар яңа кешеләрне бик озак кабул итәләр. Кабул итү дә түгел ул, теге халык тыңлый башласа гына, күтәрсә, шул ук вакытта гына бүтән эстрададагы теге Таный башлар синдә дә җырчы итеп. Әйе, әзрәк булай, синдә бар икән дип сизә башлыйлар. Ләкин мин үземне андеграунд дип шутлый алам, чөнки мин эстрада кешесе түгел. Мин менә ике татар телендәге җырымны чыгардым. Ләкин эстрадада дип үземне шутламыйм, санамыйм. Мин үз юлым белән барам. Андый кешеләр рус эстрадада да бар инде. Рус шоу бизнесында. Менә эстрада бар. Джастин Бибер, аннан соң Егор Крид, кемнәр башладылар, үзләре чыгардылар видеоларын башта. Аларны күреп алып продюсерлар, алардан йолдыз ясадылар. Синең әле дә продюсерың юк дип. Продюсер юк, үзем әле барасың. Барам. Ул заграк юл. Менә инде 15 ел YouTube-ны алып барам, җырлар чыгарам. Шуңа күрә әлеге генә менә 5 ел эчендә шәп результатлар барлыкка килде. Маңа кадәр зог иттереп, әкрен генә үсеп бара идем. Шуңа күрә бу юл узаграк, ләкин ничек әйтим, файдалырак. Үзең эшеңдә ничектер формироваться итеп барасың, бөтен нәрсәне беләсен. Син менә бу теге бэкстейджны сөйләгәнең бармы? Ни калган СМИларда, синнән күп интервью ала башладылар соңгы елларда, соңгы көннәрдә. Әйе. Инде бэкстейдж. Менә ничек эшләнгәнеңне, ничек менә тышлыкларны сайлауны да, монтажны да аны кеше беләме? Андый сорауларны сирәк бирәләр. Менә син генә блогер буларак аңлыйсың мине. Менә күбрәк шул кешене акча ягы һәм йолдыз булу ягы гына кызыксындыра. Теге юлның иң башы, авыр чаклары бик кызыксындырмый нигәдер. Кеше һаман мине 2019-20 еллардан видео төшерә башладым гына, җырлар чыгара башладым гына дип шутлый теге. Ләкин мин бит инде 2010 елда башладым. Анысын белмиләр. Чөнки ул вакытта минем бик әз иде. Просмотрларда, тыңлаучыларда популярность ул вакытта юк иде. 2015 елга гына җиткәндә менә 1 миллион просмотрлы видеолар китте. Мин анда инде өйрәнеп беттем. Видео төшергә, әзрәк тренд артына бара. Син бирешмәдең.
Сиңа кем ярдәм итте менә мораль яктан сине илһамландырып? Үз-үземә мотиватор булдым дисәк була. Белмим, миңа ул гел кызык иде. Яңа сфера бит инде ул бөтен җир шарында. 2010 елда әле блогерлар юк иде. Блог дигән сүз дә керә башлады гына, аннарсын влог сүзе. Шуңа күрә миңа бик кызык иде. Танылырга шулай ук планнарым бар иде, омтыла идем. Бирешмәдем, чөнки барыбер 0 просмотрлар түгел иде бит. Әз-мәз үсеп бара иде. Мин яңа форматлар теге төшереп карый идем. И менә инде 2015 елга табып биттем. Үземнең Төп рубрикаларың барлыкка килде инде синең, име? иң күп просмотрлы рубрикалар ул вакытта әле тумады. Алар шул 2020 елда армиядан соң туып китте. Шул чат рулетка, урамдагы подкаты дисәк була, форматлары, җырлау, кеше белән булу рубрикалары дип саныйм мин аларны, чөнки кеше булмаган видеоларда просмотрлар бик әз иде. Мин бит теге гитар дәресләрен төшерә идем, разборлар ясый идем. Менә алар бик әз җыя иде. Ләкин шул вакытта мин 2015 елда тренд артыннан киттем. Менә яңа чыккан җырларны җырлый идем һәм аларны Кавер вариантында инде. кавер вариантында һәм шул каверларга дәресләр төшерә идем. Чөнки миннән башка андай эш белән шөгыльләнүче кешеләр юк иде. Менә яңа җырны, белмим, теге битә торган хаус белән җырны кеше гитарада уйнап булмас дип саный иде. Ә мин аларга теге музыкант буларак күрсәтә идем, ничек аны уйнарга, эшләргә була иде. Шуңа күрә минем канал аша бик күп уйнаучы үсте, бик күп кешеләр, студентлар үтте дисәк була. Шуннан да атамасы да хижина музыканты. Теге каядыр шундый уют барлыкка килә, эмес син күз алдыңа китерәсең, шундый кунакка киләсең менә ике кеше янына һәм син теге остаз буларак өйрәтәсең үзенең укучыларыңа ничек уйнарга, булдыра аласың, бу була дип инде аларга инде мәгълүмат бирәсең. Бу кызыклы рубрика булып чыга. Син ничек килдең соң менә музыкага бөтенләй? Кайчаннан бирле син укыйсың, өйрәнәсең бу коралларга? Менә инде 21 ел музыкада дисәк була. Чөнки 8 яшемдә мине музыкаль мәктәпкә бирделәр. Ләкин аңа кадәр мин инде әзмәс нәрсәдер бабай артыннан кабатлы идем баянда. Минем бабаем Рафаил исемле бабай гармунда уйный иде һәм баянда. Мин аның артында шул 7 яшемдәдер кабатлый башладым. Бабаең кайсы районнан? Ул, Җәлилдә гомер буе яшәде, ләкин туды искә төшерергә кирәк. Син кунакка Шул Сарман районындагы бер авылда туды инде ул. Кунакка кайтып бирдең? Җәлилгә кайтып бирдеңме? Әйе. Әниләр, әбиләр шунда. Бер як әби ул Нижнекамскидан, әни ягы. Әбиләре. Әти ягы Җәлилдә. Ул хәзерге вакытта ике әбием дә Җәлилдә тора, бабайлар юк инде. Менә шуңа күрә 7 яшемдә бабай артыннан кабатлый башладым. Әби, бабай, әтиләр, әниләр күрде менә талантымны дисәк була. Һәм биреп карадылар музыкаль мәктәпкә инде. Ләкин 7 яшемдә алмадылар. Баян зур, мин үзем бәләкәй, кичкенә генә. Югалып каласың аның артында диген. Шуңа 1 елдан соң килегез диделәр. 1 елдан соң укый башладым. Күп интервьюда әйттем инде мин. Ул моментны бик авыр булды. Укырга баянны яратмый идем. Чөнки анда шул элекке мәктәп буенча этюд, классика, халык көйләрен өйрәтәләр. Аякны өйрәтәләр. куярга кирәк бит инде анда, име теге ничек анда Баянда, әйе, бөтенләй кагыйдәләре бар. Ул кагыйдәләре дә бар, көйләре дә матур түгел дисәк була, кавычкада теге заманча көйләр түгел. Ә без бит яшь вакытта шул бер кешегә уйнап булмаслык музыканы өйрәнәсе килми инде. Син аны үзең теләгән көйләр өйрәнәсе килә, заманча көйләр, җырларны уйныйсы килә. Шундый кызыксындыра торган программа кирәк. Анда андый программа юк. Шуңа күрә менә үсә гитара дәресләрен мин инде уже заманча ясадым. Әле кичә этюдлар, теге
сарабандалар, минуетлар уйнап түгел, әшін яраткан жырлар. Ну, ул база керек түгел деп уйлыйсыңбы син? Ул нигезне Керек те, ләкин аны ничектер кыскача узып китергә кирәк инде, кыскача гынамы, ләкин разбавить. Ошо дегенде заманча кызыксындыра торган көйләр белән. Чөнки баланың булай да утырыр кеше юк, сила воли. Гел йөгерәсе килә, уйныйсы килә. Сине монда әллә инде скучный көйләргә өйрәтәләр. Шуңа күрә мин программам бүтәнләй эшләр идем. Бу бит Совет Союзы вакытыннан калган программалар инде. Аларның вакытлары җитмиме, яки башлары җитмиме аны үзгәртергә кирәк икән, яки алар менә чыннан да шундый без совет чорындагы мәктәп шундый көчле булган дип утыралармы? Нәрсә дип уйлыйсың? Нәрсәдән? Ул бит структура өстән килә торган бер яларны җиңел генә үзгәртеп булмый. Һәм алар инде менә карт кешеләр уйлавынча, анда бит инде күбесе зур кешеләр. Менә төгәл программа бик күп кеше аны үтте, Совет Союзында да файдасы булды, шуңа күрә уйнагыз шуны дип калдырдылар. Андагы китаплар да бит инде 80-нче, 60-нчы еллардан калган китаплар, теге саргай биткән, ертылып биткән китаплар буенча укыйсың. Ансы да бик рәхәт бер түгел. Инструментлар кайбер музыкаль мәктәптә кичкә яңгырый. Ярар әле әзмәс субсидирование бар. Инструментлар алалар, ләкин шул ук струналарны гитарада һәр 3 ай сайын үзгәртеп торырга кирәк. Анда еллар буе алыштырмыйлар, чөнки акчалары юк. Өстән бит инде бөтен нәрсә бирелә. Шундый вертикаль, кайда син винтик кына булып каласың инде. Булып каласың. Ләкин укытучы шул ук вакытта менә моны өйрәнмә, моны өйрәнеп кара дип булдырала дип шутлыйм шул ук вакытта. Потому что мин менә чөнки гитарага өйрәнгәндә мин программаны узып киттем. Мин бик яраттым гитараны. Һәм анда бирелгән программаны махым өйрәндем дә үзем теләгән җырларны кертеп бара идем укытучыга. Менә карагыз, мин өйрәндем яңа көй. Менә ул бик популяр интернетта хәзер. Уйный идем, и шул көйләрне без экзаменга да калдыра идек. Үзем ягымнан теге инициатива күрсәтә идем. Ну, укытучың да сине кабул иткән бит ул инициативаны. Кабул итте, моны уйнама димәде, шуңа Фәрит Вагичка да рәхмәт аңа. Шуннан да. Андый укытучылар булга тиеш, чөнки күбесе ул шул чыннан да кабинетларда утырып онытылып инде берсе кызык түгел аңа. Ул уже акча өчен дә эшләми аны. Вакыт тизрәк үтсен генә өчен утыра. Андый кешеләрдән авыркан. Аңлый алам, мин үзем дә теге частный мәктәптә эшләп алдым. Шәхси мәктәптә. И чынлап та кешене өйрәтергә бик авыр, үзен арып бетәсен. Кешенең кайберләренең чыкмый, син күрсәткән бер, я дөрес эшләми ул, син ачу да чыга. И шул кеше белән чепченеп утырга туры килә. Шуңа күрә аларны аңлап була ул яктан. Булай син сәяхәттә итәсең име? Сәяхәт иткәндә дә видеолар төшерергә тырышасың. Ул матур җирләрне кулланып калырга кирәк. Менә ничек син бит үзең генә сәяхәт итмисеңдер бит, кем беләндер. Ул кешеләр ничек аңлый аны, сине контент ясарга кирәк моменты да бар икәнен. Минем дуслар аңлый мине. Мин дуслар белән сәяхәт итәм. И сораганда алар төшереп ала инде. Ләкин теге нагритеп күп сорага шулай ярамый, чөнки алар видео итәргә кирәк. Ләкин минем дустым ул яктан бөтенләй мине поддерживать итә. Любой видео сорасам шунда ук төшерә, чөнки алай кызыграк. Ул пляжда яту кызыгый бер түгел инде ул. Монда бер нәрсә төшереп алсаң. Бармы шундый мизгелдәр синең дустыңның, син сорамасаң да ул төшерә башлау? Бу бит тагы да күңелгә ята торган әйбер. Шулай эшли дә инде ул. Бик яхшы. Мин чыннан да мин бөтен кешене төшерәм. Мин аңлыйм, менә бу мизгелне саклап калырга кирәк икәнен. Мин шундый мизгелгә дәксәм, мине бер кеше төшерми. Алар аңламый да. Менә сорамыйча төшергән кеше ул иң яхшы кеше. Әйдә дуслык. Мин өчен күңел әйткәндә, нәсидәсе килгән, син блогерлыкка кергәндә, бер блогер да булмаган бит яныңда. Бүлешергә кешең булмаган. Менә бу да бит авыр. Хәзерге вакытта синең яныңда бармы шундый кемләндер ахватлар турында сөйләшеп алырга? Telegram группалар бар инде хәзер. Анда танылган зур блогерлар шулай ук. Рәтенә керттеләр сине, име?
керттеләр, шулар белән аралашам һәм минем музыка ягындагы коллегалар да бар гитара буенча. Алар белән аралашабыз төрле темаларга, просмотрлар моментларын, рубрика темаларын күтәрәбез. Шуңа күрә андый кешеләр бар. Башында юк иде. Башында Дуслар бит аңламый. Син аңа башлыйсың, алар аңламый. Нисә кирәк инде сиңа дип әйтергә дә мөмкин. Алар беренче очракта җиңел дип аны шутлый вакыт алмый торган дип. Синең өчен ул мөһим. Чөнки син барыбер тарих ясыйсың, тарих төшерәсең. Бу интернет гасырында без беренче кешеләр дисәк була инде. Беренче адым ясаучы кешеләр. Шуңа күрә без барыбер тарихта калабыз. Безнең өчен ул бик мөһим әйбер дип саныйм. Ярый әле синең хәзер җыела башлаган, шундый аңлый торган кешеләр яныңда. Бу бик яхшы. Син үзең интроверт, экстраверт дип саныйсыңмы? Интроверт дип саныйм. Ничек син кеше янына киләсең соң видео төшерергә? Ничек җиңәсең үзеңне? Белмим, ул бер тәҗрибәдер дип шутлыйм. Шулай ук армиядан кылган әйбер кебек булырга мөмкин, яки армияга хәтта булырга мөмкин дип булса, переключатель син үзең әйтәсең. Менә вакытлыча мин экстраверт. Шулай. Концерт видео төшерү вакытында мин ачылам. Бөтенләй үземне сүгеп атмыйм. Интроверт сүнде дигәндәй эшлибез. Чөнки ул бер мизгел ачылсан файдасы күбрәк ябылып ятканнан. Аннан төшереп бетергәч, бар эшне эшләгәч, инде үземнең дефолтный настройкаларга кайтам дисәң була. Шундый тынычланып үзем генә калам. Үз уйларым белән, фикерләрем белән монтажга утырам и эшләп утырам. Кайнатма. Дуслар, безнең бит әле Boosty-быз да бар. Без аның өчен махсус сораулар бирәбез кунакларга, һәм шул җавапларны сез сылтама аша узып карый аласыз. Кушылыгыз. Үз-үзең белән калганда, монтаждан кала, тагын нинди әйберләр белән шөгыльләнәсең? Нәрсә эшлисең? Буш вакытында, буш вакыт дип спорт белән шөгыльләнәм. Китап укырга яратам инде, сәяхәт итәргә. Шул калган вакыт барыбер эш белән мәшгуль. Мин эшне эш дип санамыйм да, чөнки ул миңа ошый. Бу блокны әйтәсең син, блок ул синең. Блок, ул теге вакытлыча эш түгел бит инде. Иртән турып кичке 12-гә кадәр утыра алам. Ләкин шул вакытта утыру сәламәтлеккә бәрә. Шуңа күрә мин спорт белән дә сәламәтлеккә бәрүнең. Ул синең аркага бәрә, научно доказано бит инде. Бер урында озак утыру аркага һәм сәламәтлеккә начарлык кына китерә. Шуңа күрә һәр чак хәрәкәтләнергә кирәк. 20-30 минут сайын турып йөрергә. Шуны син контроль тотасың инде, әйме? Тоттырга тырышам инде, ләкин шул ук теге потокка кирип китеп, озак иттереп утырга. Ашарга да онытырга мөмкинсең син, әйме? Юк, ашарга бер качан да спорт белән шөгыльләнсәң, ашарга точно кирәк. Чөнки ул режим бит инде. Ник ул теге мышцаларны үстерергә, аларны шулай гашатырга кирәк. Нәрсә өчен кирәк сиңа мышцалар? Сәламәтлектән тыш, аның ни дип булса да эстетик яктан да. Эстетика ягыннан да бик файдалы. Чөнки фотоларда матур төшәсең, кием матур утыра, сәхнәдә матур күренәсең. Һәм сәламәтлек тә бирә инде. Шуңа күрә плюслары бик күп. Спорт дип түгел инде, спорт ул профессиональ нәрсә. Күбрәк физкультураны әйтәсең инде. Тренировка дигәндә син инде теге авыр тимер әйберләрне күтәрү, шуның белән, әйме? Ансы да бар, шул теге воркаут, урамдагы турниклар, брусьялар, һәм әзмәс кардио тренировкалары да бар. Ансы инде йөрәк өчен шәрә фотографияләр, теге торсларың белән булгалый. Бу да ахватларны үстерә торган әйбер бит инде. Матур чаклар, кызлар бит теге, менә минем матур чакларым бит инде хәзер, яшь вакытлар. Мин тагын да матуррак булмаячакмын дип. Шулай диләр бит фотога төшеп, бездә шулайрак. Бездә дип егетләр. Син менә үзеңнең образыңны, артист образыңны ничек уйлап таптың? Ничек килдең син бу? Миндә образ бар дип булмый. Чөнки мин нәкъ шундый ук
тормышта да, ләкин бераз тыйнырак. Видеоларда мин күбрәк теге позитив, экстраверт, ачык шундый кеше, тормышта инде бераз ябыграк. Ябыграк та. Камера тазарта бит ул әзрәк кенә. Тормышта мин ябыграк дим. Ансы да бар. Ике Юк, сәхнәгә чыкканда, сәхнәгә чыгасың икән син бит нисәр киемең турында уйлап барасыңдыр инде. Анда син ничек сайладың соң, сайлыйсың киемеңне? Ну, мине күбрәк өлкән кешеләр карый, шуңа күрә мин инде теге заманча киенәм, ләкин сәхнәдә күбрәк шул классик киеп, casual стилендә йөрергә тырышам. Аудиторияң олырак дин, синнән олырак аудиторияң. Ничә яшь син тикшергәнең бармы? Статистика буенча шул 30дан өскә китә. 40, 50, 60 яшьтәге. Шул кешеләр синең концертларыңа китә. Билет алып. Мин 18 яшьтәге һәм кечерәк кешеләр әзәйде баян керткәч. Баянга шул күбрәк өлкән кешеләр килә һәм чат рулетка төшерү моментлары чит ил кешеләре белән. Алар шулай ук өлкән кешегә күбрәк кызыграк. Чөнки политика ягы да бар бит инде бу бүтән илләр белән аралашу моментлары. Безне Россияны ничек күрсәтә микән дип карыйлар шулай ук һәм безнең турында ничек уйлыйлар микән. Син анда видеоларында мин Рәсәйдән дип әйтәсең, имәк, ул чакта Татарстан дигән әйберне син анда әйтәм, ләкин белеп бетермиләр, шуңа күрә һәр чак аңлатасы килми. Оссыклап китмисең. Мен сиздем дә шуңа күрә әйтәм дә. Юкмы шундый үпкәләүләр? Нигә син татар дип әйтмәдең бу елы дип ничек? Була, язгалыйлар. Татарча күбрәк җырла, нигә Татарстанны димисең, Рәсәй генә диясең. Шул, Татарстан дисәң, Казакстан диләр инде. Күп очракта Рәсәй дигәндә дә Рәсәйне белмәгән кешеләр дә бар бит әле, ансы да. Ансы да бар, Үз илендә яши торган Америка кешеләре бар, алар вообще белми. Күптән түгел генә кем Индонезия кызына шулай җавап биргән идем. Мин җир шарындагы иң зур илдә яшим, ил Франция диде. Вай күрсәттем дә. Аңламады. Анарсын гына Россия дигәч. Россия дигәчне аңлыйм, Россияны белә ансы. Russia диясен, аларда ул Россия күбрәк дип. Россия, анарсын гына аңлады. Һәр көн сайын картага карамыйлар бугай. Юк, шумкүлне әйткәндә миндә чатрулетка утырганым бар, бик күп ел элек. Һәм анда американецлар леккән сайын әйтәсең Россиядан дибиме? Аны башына да килми. Күзенә китерә алмый. Шунысы. Анда кешеләр дә бар инде, югалган. Ул теге бик яшь географияны белми торган кешеләр. Бездә ул вакытта белеп бетерми иде. Беләтрик инде бар мәктәптән үк. Син кайсы мәктәптә укыдың? Җәлилдәге 2нче мәктәптә. Син менә кайсы елда күчеп килдең Казанга? Җәлилдә бит бар, бүтән дәресләрендә татар телендә булгандыр. Юк инде. Юкмы, сездә булмады? Дәресләр рус телендә, татар теле һәм әдәбият теле генә татар телендә булды. Бездә 2 класс бар иде. Рус классы. Теге руслар өчен, ләкин җиңел татар телен аларга өйрәтәләр иде. Теге татарский для русских дигәндә һәм татарский для татарских булды. Татарлар өчен дәресләр булды. Мин шул өчен татарлар өчен классында булдым. Әдәбиятны ярата идем, ләкин авыр иде. Без күнеккәнбез теге разговорный дәрәҗәдә татар телендә сөйләшергә. Яниләр белән, тиләр белән, менә әдәбиятка кирип киткәндә анда бик күп теге без танымаган сүзләр дә бар, белмәгән сүзләр. Шул 2нче урта гомуми белем мәктәбен бетердем, Җәлилдә 11 классны. Шул ук вакытта инде музыкаль мәктәпкә йөрдем, сәнгать мәктәбенә йөрдем, йөзәргә йөрдем. Сизелә синең тел байлыгың зур, име? Ләкин теге сөйләшмәгәнгә күрә татар телендә син әзрәк кенә сиңа авыр бирелә. Сиңа уйлап тәрҗемә итеп сөйләшергә. Сүз байлыгы бар. Бар инде. Сөйләшер кеше әзәйеп бара. Яныңда име? Теге татар теле белән. Күбрәк әби белән, һәм әниләр белән генә сөйләшәм. Бер-ике дус бардыр. Шул ук вакытта әлбәттә алар татар телен белсәләр дә урыс теленә күчелә, име? Ничектер дусларың белән булганда да. Кыстырасың. Теге озак уйламас өчен барыбер рус телендә тиз генә әйтеп китәсең. Чөнки монда бит инде
беренче очракта мәгънәне Җиткерәсе килә. җиткерергә кирәк. Теге саф чиста татар телендә тырышам сөйләшергә дип сөйләшмисең бит инде син. Дуслар белән әлбәттә юнда. Ну, андый максат куярга була нигә? Мин элек шулай апайма әйтә идем. Татарча сөйләшсәң, татарча гына кыстырмыйча тырышып кара, башның эшләтеп. Русча гына инде. Ну, шундый челлендж ясап кара дип. Инглиз сүзе кирде дә утырды. Менә ничек карыйсың син ул яңа сүзләрнең сөйләмгә керүен? Менә бит без син белән блогосферада яшибез, яңа сүзләр керә көн саен. Аны телисең, теләмисең дә тәрҗемә итеп булмый татар теленә. Ничек карыйсың син аңа? Шулай калдырасыңдыр инде. Мин начар дип тә әйтә алмыйм аны. Кешегә җиңел булса, яңа мәгънә китерә торган сүз бит инде ул. Әйе. Шуңа күрә ул яктан словарный запас күбәйеп бара. Сүз байлыгы. Сүз байлыгы күбәйеп бара. Шуңа күрә начар нәрсә дип шутламыйм. Өлкәннәр инде әйтер, пычрата ул безнең телне, ләкин бу бит татар телендәге сүзләр, рус телендәге сүзләрне кайберләрен тәрҗемә итеп булмый, шулай ук бездә ул сүзләр җитеп бетми, ләкин бик сирәк куллана торган сүзләр. И инглиз теленнән килгән сүзләрне мәгънәсен әйтеп булмый. Ну, шулай ук икенче якка да эшли инде, татар сүзләрендә кайчак авыр тәрҗемә итәргә. Юк, менә инсайт сүзе мәсәлән, безнең Яңа сүз. Социаль яңа сүз түгел бит ул, яңа сүз түгел. Ну, бездә яңа сүз. Инсайт ул бит урыс телендә открытие, татар телендә ачыш, яңа ачыш дигән. Инсайт, ну, аңлыйм яны инсайтның ул ничектер үзенең бер фикере, бер мәгънәсе бар кебек тоела. Ләкин аның сүзе бар. Ләкин ничектер без ачыш сүзенә яки яңа фикер, мин бу аралаштан соң инсайт алдым. Мин бу аралаштан соң яңа фикер алдым. Кеше заманча булырга, заманлы булырга тырыша. Шуңа күрә ул яктан кирәкме, кирәк түгелме кыстырырга мөмкин. Ул ягы да бар бит инде. Ләкин ну, инсайтны тәрҗемә итә алсак, үзгәртә алсак, бүтән сүз белән, бүтән сүзләр бар. Кайсысында тәрҗемә итеп булмый тәрҗемә итә торган сүз. Тәрҗемә ителми торган сүзләр бар, Менә 2013 елда инде мин Казанга күчтем. И консерваториягә кирдем укырга. Оныттым әйтергә. Җәлилдән күчеп киттем. Менә инде монда 11 ел торам. Консерваториядә бик күп кеше татарча сөйләшә иде. Шуны әйтмәкче идем. Безнең однокурсниклар белән без гел татарча аралаша идек. Аны бетергәч инде сирәгрәк кулланыла татар теле. Юкмы шундый синең кайдыр хыял ике җирдән кала, син ике җир чыгаргансың инде татар телендә син. Контентны да кайсыдыр өлешен татарча гына әйтеп эшләргә. Ну, анысы булса тәрҗемә итәргә туры киләчәк руслар өчен, чөнки аудитория таләп итә инде синнән, ниме? Алар без телендә сөйләш диячәкләр. Андый моментлар булган бар. Ләкин татарлар эләксә, чат рулеткада шул ук татар телендә сөйләшеп, рус субтитрларын язырга мөмкин. Ну, кыска гына өлешендә инде, андый момент бар. Алай эшләргә була. Бөтенләй программаны татар телендә алып бару ул ничектер барыбер аудиторияны ким әйтә? Ким әйтә, просмотрлар төшә һәм артка адым була инде ул яктан. Татар өчен алга бер адым, канал өчен артка, популярлык өчен. Ансы бар. Ну, шуңа күрә бит ничек очракта уйлыйсың, Ирина Шейх утыра инде, юлда аңлатканда сөйләгәндә, мин татар дип сөйләмим бит инде, мин урыс кызы дип сөйлим. Аңлашылсын өчен кешеләргә. Чөнки шул вакытта I'm Russian дигәндә ике мәгънәдә бит тәрҗемә ителә. Бездә ул бүтән чит илләр өчен ул теге Россия кешесе дип тәрҗемә ителә. Бездә ике мәгънә, рус кешесе, чөнки бездә күп милләтләр, бездә уточнение кирәк. Аны кеше белеп бетерми. Алар безнең Россияны кая икән белмәгән кебек, алар Россиядә төрле милләтләр яшәгәнне дә белми, шунысы да бар. Димәк, синең бәлки бер максатыңдыр, алар белән аралашканда шул фикерне дә кертү.
Ие, андай максат бар, әлбәттә. Сөйләп маташам, әйтәм. Бездә теге бер рус теле генә түгел, бер милләт тә түгел. Татарча җырлаганда инде танымый бит алар. Син нинди телдә җырлыйм әле мин дип сорыйсың син тегеме? Ие. Иң җиңеле татарча җырлап аларны шаккаттырга. Алар чөнки бер качанда мин теге угадай мелодия рубрикасын шулай гап барам. Алар татарча уйнасам бер качанда инде белмәячәкләр. Кайсы илнең Теге белсәң, мин сиңа $100,000 бирәм дисең дә. Шулай дисек тә була, барыр аңламый. Бер Азербайҗан я төрек булса, теге шансы күбрәк бу яктан. Ие, алар танырга мөмкин. Казакстан кешесе дә таный ала. Кайнатма. Ничек син карыйсың юрауларга? Нәрсә ул? Гадание. Юраулар. Нейтрально диләр бит инде. Ну хәзер бит тренд, син сизәсең мондай трендны. Теге натальный карталарда барлыкка килден, әйберләр тиктокларда да. Мин шаны битмин. Шулай дисәм була. Ләкин безнең шундый рубрика бар, юрау рубрикасы. Һәм без сиңа бирәчәкбез 5 җыр сайлап алырга. Ул да булса Yummy Music лейблының җырчыларының җырлары. Диме? Син бәлки кайберләрен беләсеңдер дә. Һәм сайлап аласың бер җырны. Һәм без шуннан ниндидер юрау эшлибез. Ләкин аның алдан безгә кирәк сорау. Шул сорауга җавап эзлибез. Нинди сорау бар микән синең кызыксынып, менә шундый уйнап булса да җавап эзләргә? Нинди сораулар бирәләр? Шәхси дә, глобаль да булырга мөмкин. Нинди мәхәббәт турында кемдер сорый үзенең карьерасы турында. Шундый кызыклы сораулар булырга мөмкин. Ярар, менә шундый сорау булсын. Кайчан минем җырым Яндекс Музыка чартына керәчәк? Любой җыр булырга мөмкин, име? Кайчан? Кайчан минем җырым Яндекс чартында булачак? Яхшы, карабыз, монда име сайлап алырга кирәк. Хамай, Зерне белән Мустапайс, мәхәббәт сынаулары, Азат Гыйльметдинов белән Иттифак, Куен дәфтәре, Азат Гыймадиев, Яңгырлар кисә, Лунами, Ноябрь, Нур. Кайсы җыр? Ноябрь дигән. Синең җырың? Ноябрьдә. Ноябрьдә? Ноябрьне сайласаң, ноябрь. Җавабы дөрес. Шулаймы? Монда беренче я 4нче дип. Әйдә, Хамай, Яңгырлар килсә кайсысын сайлыйбыз? Яңгырлар килсә без. Яңгырлар килсәне сайлыйбыз. Хәзер монда безгә кирәк 4 минутта 12 секундның вакытын сайларга кирәк. 4 минутта 12 секунд җыр бара. 1 минут 33 секунд. Һәм без Раил өчен җавап. Кайчан минем җырым Яндекс Музыка чартында булачак. Тыңлыйбыз. И как из ведра, пусть откроет души он и наши сердца. Лей, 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 как из ведра, освети своей водою наши сердца. Йөрәк ачырга димме? Йөрәк ачылгачтын яңгырлы көнне булачак ул, име? Менә ул көнне яңгыр явачак. Син искә төшерсең. Лейләнең подкастына килеп, шулай әйткәннәр бит. Димәк, була ул беренчедән. Беренчедән дәгәсең син Яндекс чартка. Бу минемчә синең өчен бөтенләй авыр әйбер түгел. Шулай булсын. Карарбыз. Бәлки сиңа аны бөтен кешегә әйтеп бирергә кирәк. Мин Яндекс музыканың чартында булачакмын дип кешеләргә әйтеп бирсәм. Аффирмация. Әйе. Бөтен кешегә дә уялмый. Аффирмация татарча шулай әйтеп калган. Аффирмация булып кала. Аның шулык мәгънәсе. Миңа син шундый теләгең булуы. Бу бит кемдер әйтмәскә куркырга мөмкин, мондай хыялны ачыктан-ачык әйтергә. Син курыкмыйсың. Файдалы инде әйтергә. Ул музыка чыгуның шулай ук ниндидер санлы максатлары да булырга тиеш бит инде. Бәлки сиңа Ильяс Гафаровка әйтеп караргадыр. Чөнки ул бит менә ничә тапкыр күрсәтә, аларның мин социаль сетьләренә язылган һәм аның егетләре, кызлары, төркемнәре ләгән ниндидер чартларга. Андый чартларда мин дә булам. Сиңа кирәк нинди Яндекс чарт ул мөһимрәк, анда бик авыр. Ул теге Россиядә иң танылган җырларның берсе булырга тиеш моментта. Иң тыңланган. Шул 2-3 ай эчендә. Чартлар төрлечә була. Бездә хәзер теге котируется дигәндә ВК ансында булды миндә мин, берничә көн генә, ләкин
шулай үстәге урыннарга эләгеп булмады. Музыка Яндекста инде шулай ук тагында авыррак эләгергә. Шуңа күрә бу максат инде просто урын алдың гына түгел, значит синең җырыңны бөтен Рәсәй тыңлый була. Я ул ниндидер трендка эләкте дисәк була. Ә син үзең трендлар өчен трендларны уйлап язасыңмы музыканы? Теге Ягода малинка кебек. Ул бит күренеп тора име? Ул язылган прям математически язылган ул җыр. Шул трендка эләгер өчен. Син аны уйлап язасыңмы? Элек алай язмыйдым, хәзер уйлап алам. Язганда бер-ике сүзне үзгәртеп, яңа сүз кертеп булсамы, я шундый теманы ачып карасак. Ләкин ул алай гына келми, туры келми математика белән генә. Утырсан, җыр әллә нәрсәгә әйләнәчәк. Җаны юк. Җаны юк, мәгънәсе дә булмас. Шуңа күрә ике ягын да карарга кирәк. Ичнә дә 15 секундка сыерга тиеш ул, менә шундый моментлары да бар. Аның ниндидер биергә урыны да булырга тиеш, әзрәк кенә шундый дигән, менә ул чыннан да хәзерге вакытта трендларны тотып алып, эшләп була инде ул әйберне. Ул теге математика, музыка түгел, иҗат түгел, математика ягыннан эшлисен. Но андый моментларда нормальный. Яннан теге арынырга кирәк түгел, бу начар, мин андый түгел дип. Бар шундый генийлар. Мин андый булмаячакмын һәм аны бер кеше белмичә кала. Ансы иң начар инде. Забвениягә калырга. Ти үз шул аңламаган гений булып калу кирәк түгел безгә. Шуңа күрә андый математик вариантларын да тотып башта ниндидер трек кулланырга кирәк, булган мөмкинчелекләр белән, мөмкинлекләр белән бизергә түгел инде. Дөрес әйтәсең. Рәхмәт, Раил. Сиңа рәхмәт. Бик күңелле булды миңа. Кайнатма.